Ора сакларга кушу тән температурасын тикшерү, битликләре бармы икәнен карау, имтиханга шулай кертәләр. Үзең белән су, шоколад һәм паспорт алырга рөхсәт ителә. Бүген Татарстан мәктәпләрендә рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 16 000 укучы тапшырды. Алар өчен 83 кабул итү пункты оештырылган. Казанның 96-нчы гимназиясендә бүген 130 чыгарылыш сыйныф укучысы. Әнем белән әтием репетиторга акча түләп заниматься иттем. Безнең укытучылар безне бик яхшы әзерләделәр, и без монда экзамен сдавать курыкмыйча килдек. Узган ел пандемия сәбәпле дистанцияле укуга күчү рус теле буенча БДИ нәтиҗәләрендә тискәре чагылыш тапмаган. Киресенчә, 100 балл җыючыларның саны арта. Татарстан буенча алар 100-гә якын иде. Быелны җиңелрәк иде, бигрәк тә җиңелрәк. Теге елны бик авыр иде, чөнки пандемия бар иде, анда укытучыларга ярамый иде барырга, репетиторлар да барырга ярамый иде. Быелны бары була иде. Шуңа күрә бик яхшы. Әзерлек яхшы барды, чөнки дистанцион уку булмады. Һәм мин репетиторларга йөрдем, укытучыларга йөрдем. Алардан бөтен нәрсә сорадым. 175-нче гимназияны тәмамлаучылар эчендә барлык шартлар тудырылган. 28 укучы рус теленнән имтиханны 169-нчы гимназиядә тапшырачак. Аларның сәгатьләре арта 1 сәгать ярымга беренчедән, аннан соң кайнар ризык белән тәэмин ителәләр. Аларга психологик шартлар, аларның халәтләре исәп калып, шартлар тудырылган. За вами наблюдает, вы это чувствуете. Часто не выходите в коридоре. Барлык аудиторияләрдә онлайн күзәтү, штаб хезмәткәрләре монитор аша һәр укучыны күрә ала. Бәхәсле очракларда видеоязмаларда каралачак. Рус теленнән дәүләт имтиханы 2 көн барачак. Бүген аны 11 меңнән артык укучы тапшырды. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы 3 сәгать ярым бара. 10 көннән соң укучылар аның нәтиҗәсен белә алачак. Ким дигәндә аларга 40 балл җыярга кирәк. Җыя алмыйлар икән, 28 июнь көнне аларга бу имтиханны кабаттан бирергә мөмкинлек биреләчәк. Алия Хайретдинова, Ленар Хузәхметов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.